Әнкәй миңа тәмле татлы сүзләр өйрәтмәгән сабый чагымнан. Яратуы күкрәк сөте белән һәр балага тигез салынган. Олы хисләр күңел түрләрендә, тел очында йөрсә, җил алар. Яратуың артык тирән булса, яратам дип әйтү бик авыр. Авылымны өзелеп сөям диеп, сөйләп йөрмәй авыл кешесе. Шәшә, ура, илне туендыра. Яратуның шунда көчлесе. Басуларым сагына, пешән җитсә, кырлар шакыра урак өстендә. Пешән исе, кара икмәк тәме, канга сеңгән ана сөтеннән. Туып үскән җирем, эчкән суым, сулар һавам, туган яккынам. Күпме балаң җирдә башын салды, шушы җирдә яшәү хакына. Басуларның булды көйгән чагы, кем кайгыдан кашып котылган. Кырны баскан әрем әшисе дә күз яшьләре белән йотылган. Туып үскән җирем, эчкән суым, кара, акмы, ачы, татлымы? Бөтен гомерем белән түли алмам шушы җирдә яшәү хакымны.